сағынсам әгер мені сәпсәндер көкке қара сен яшәгән якка таба оқушылар өчен бара дигәй мәхәббәттә оқушыларга тиңмәбез тигәнбез ақыш булсын безнең шартлы бигез безнең син ақышларны сөюіңді сакласа тыйып кайгырмас әнәр күктән аққушыларны тапмаса арым бит өмірләр сәнгәр күккә бәйләнгән күкне аққышның атылып каянга бик сагынсам акылдыга күренер аққыш булып атымын қар итеп ұшыртыр аққыш қар бүртіклер алдымда аннан көз яшьләрем булып кирпегеңдә Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.